Әлі таң атмаған Юғарысланнан юл алған теплоход Қазанға келіп жетті. Бұл быйылғы жәйгі навигацияның соңғы рейсі. Күн кисәк салқын айтты, демек мұннан соң суға шығарға ярамый, әмма халықның иеләшкән транспорттан айырыласы келмей. Бик керек. Мен хәзер, конечно, мен эшләмим, но жүрим поликлиникага. Поликлиника мен жүрим Казанга. Очень нужен, особенно жители Верхнего Услона. Быйыл Казан елга портыннан 4500 рейс ясала. Узган ел 283 000 пассажир ташысалар, быйыл шактый кими 240 000-га кала. Пандемия үз авырлыкларын алып килде диләр. Елга порты хезмәткәрләре үзләре дә авырган. Шуңа саклык чараларын катгый күрәләр. Менә бу теплоходка кайткан теплоход кирсәгез, анда бөтен саны күренә, бөтен инструкциялары, дезинфекцияларны, масочный режимнарын бөтенсен. Вокзалга да кергәндә, вокзалга без маски кирип булмады. Чыкканда да полиция безне тикшереп җирде. Җәйге сезонда 15 теплоход халыкка хезмәт күрсәткән, киләсе елга пассажирлар өчен тагын бер өстәмә рейс ачырга уйлыйлар. Бу Камытамак районы Тениш авылына. Моның өчен өстәмә теплоход каралган. Хезмәткәрләрнең яртысы ялга китсә, яртысы техниканы ремонтлау белән мәшгуль булачак, чөнки бу эшне вакытында төгәлләргә кирәк. Ә инде янәдән бирдә пассажирларны киләсе елның 1 маенда көтеп калалар. Навигация ачылышында. Руслан Хусайнов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттіріп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.